Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә Галижәнәп шагыйрь циклыннан татар халык шагыйре Гамил Авзалның тууына 100 ел тулуга багышланган әдәби-музыкаль кичә булды. Шагыйрь бәйрәмендә шигъри сүзне хәбәрчебез Мөршидә Җиһан тыңлап кайтты. Совет әдәбияты битләрендә минем бер юлы тугыз шигырем басылып чыкты. Мин иркен сулап куйдым. Инде чыгып барган җан кире кереп дөньяга тырнагы белән ябышты. Сәхнә тулы Гамил Авзал, алар бишесе 5 төрле. Синтетик теш күрдем, синтетик чәч күрәм, синтетик мендәрдә синтетик теш күрәм. Һәр шигырьне күңеле аша кичереп, җан авазы буларак сөйләүчеләрне артист дип түгел, төрле халәтен чагылдырган теп-тере шагыйрь итеп кабул итте тамашачы. Соңгы вакытта шушы нәфис сүз, әдәби сүз безнең сәхнәләрдән дә азрак яңгырый башлады. Без аны күрәбез, сизәбез. Һәм менә мин монда чын-чынлап рәхмәт әйтәсем килә әлеге президент республикасының президенты каршында эшләп килгән комиссияларның җитәкчесе Марат Готыфулы Ахметовка әлеге циклны ул хуплап күтәреп алды һәм менә без инде икенче циклны үткәреп барабыз. Син ни өчен шигырь язасың? Үле шигырь язасың да тавышканы күп баласың. Син тарашып кына артасың. Матурларсың инде дөньяны. Киемеңдә әллә кем түгел. Бүрегеңдә иске модалы. Замананың ыбыр-шыбырына карап торып күңел киенсә, мин тормышның тупас шигырына шигырь белән сугам үземчә дип яза Гамил Авзал бер шигырендә. Һәм бу сәхнәдә дә ачык чагылды. Ясалма елмаю, ясалма ихтирам, ясалма шаккатып исем китеп тора. Менә никадәр телгә игътибарлы, никадәр ул вакытта Гамил Авзал бүгенге көн турында, бүгенге ялгышлар турында кисәткән. Мин әйтер идем ки, бүгенге шагыйрьләргә дә, бүгенге әдәбият фәлсәфәсенә дә игътибар итсеннәр иде. Элекке заманнарда ханнар шагыйрьләр катына килгәннәр, шагыйрьләр ханнар катына ялынып эзләнеп бармаганнар. Арыш сиркәләнә, кышлар сайрый яшел куакта, яфрак белән яфрак иркәләнә. Юк, үләсе килми бу чакта. Кичәнең сценарий авторы Татарстанның атказанган артисты Илтүзәр Мөхәммәтгалиев, режиссеры Татарстанның халык артисты Илдар Хайруллин да Гамил Авзал иҗатын төгәл тыйымлаган. Без бит еш кына үзебезнең шәхсләребезнең кадерле белгәнбез. Менә монда безнең Татарстан филармониясе җитәкчеләре менә шушы зур эшне башладылар. Әлбәттә ул бер атнада гына эшләнми, ул 3 ай эшләнде, бик зур әзерләнү барды. Һәм мин үзем өчен Гамил Авзалның ниндидер сырын ачтым. Аның әдәбияты, аның иҗаты бөтен әдәбиятта булган кануннарны бозып язылган. Ул менә безнең тормышыбызны бик ямьсез булган коммунист чорындагы җитешмәгән якларны филитон итеп шигырь белән күрсәтә билде. Гамил Авзалның һәр герое тормыштан алынган. Аларны күргән кебек буласың, таныйсың. Bir zaman әйтә, "Галижан, мин сине бер хикәягә тыктым. Ашуанмагыз Саҗидә Сөләйманованы да, сезне дә кышкы өзен кишләрдә хикәяңне укып карарсыз. Чыкканнан соң ди, чынлап та без шул хикәядә булып чыктык." Кичә барышында Гамил ага Авзалның юмор сатирик кына түгел, лирик шагыйрь икәне дә расланды. Бүгенге концертның сценарийы шул кадәр аның иҗатын белеп, өйрәнеп төзелгән һәм шушы кичәдән генә дә без әлеге шагыйребезнең зурлыгын, аның татар әдәбиятында, шигъриятында тоткан урынын һәм аның никадәр бай һәм затлы мирас калдырганын күрдек. Галижәнәп шагыйрь циклының киләсе кичәләре Саҗидә Сөләйманова һәм Илдар Юзеевка багышланачак. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.